Кеңешмәгә кадәр конференцияда катнашучылар район мәдәният йорты каршында эшләнгән күргәзмә белән танышты. Мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре төрле проектлар әзерләп алып килеп, хыялда булган киләчәк мәктәбе белән таныштырдылар. Аерым мәйданчыкларда кунакларга төрле мастер-класслар да тәкъдим ителде. Август киңәшмәсендә килгәндә, ул бит инде безнең уңышларыбыз һәм алга куелган бурычларыбызны да атап үтелә торган чара. Шуңа күрә без анда фикер алышабыз. Гомумән, менә быел бит әле ветеран укытучыларыбызны да чакырдык. Алар күзлегеннән дә безнең инде эшебезгә бәяне ишетәсебез килә. Инде август конференциясын һәрбер укытучы инде көтеп аладыр. Ул инде узган уку елындагы укытучыларның коллективның эш нәтиҗәләре белән уртаклашу, яңа уку елына планнар кору. Бу көн һәрбер укучының инде яңа уку елына ала торган старты. Biz инде укытучылар каршында матур максатлар куябыз. Икенчегә нинди эшләр белән эшләргә һәм инде лаеклы ялга киткән укытучыларыбызны озатып, килүче яшь укытучыларыбызны үзебезнең сафларга бастырабыз. Киңәшмә бүләкләү мизгелләре белән дәвам итте. Мәгариф өлкәсендәге намуслы хезмәтләре һәм казанышлары өчен Кояшкай балалар бакчасы тәрбиячесе Роза Исламова, Әмәки мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлнара Хәкимовага Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Мөслим районының милли эшләр буенча эшчәнлеге белән аларның укыту системасы белән кызыксынып барам. Һәм инде бу хәлдән анализлап барабыз. Мөслим укытучылары республикабызда алдыңғы укытучылар, әйдәп баручы укытучылар һәр яктан да тырышлар. Шулай ук мөслим укытучылары гына түгел, мөслим укучыларның да нәтиҗәләре югары. Август конференциясы көтеп алынган әйбер, чөнки ул безнең балаларыбызның киләчәгенә бик әһәмият ясый торган чарабыз. Бүгенге чарада безнең менә хөрмәтле ветераннарыбыз катнашты, элекке укытучылар, алар инде барса да менә беренче тапкыр шундый чарада без инде ветеранны чакырып үткәрәбез. Бик матур чара булды дип әйтәм. Миләшкәй балалар бакчасына Үрнәк балалар бакчасы Россия күләм смотр конкурсы җиңүчесе дипломы тапшырылды. Мөслим гимназиясе укытучысы Шулпан Хайруллина яшь мөгаллимнәргә һөнәри яктан ярдәм итүдәге шәхси казанышлары өчен мактаулы остаз күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Киңәшмәдә бер төркем мәгариф хезмәткәрләренә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгеләре бирелде. Остазларга бәйрәмдә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгының район башлыгы, район мәгариф идарәсенең рәхмәт хатлары да тапшырылды. Бәйрәмдә шулай ук дәүләт йомгаклау аттестациясында югары баллы нәтиҗәләр әзерләгәннәр өчен 15 укытучы район башлыгының премиялары белән бүләкләнде. Пленар утырышта 2022-2023 уку елы казанышлары, белем бирү эштәлеген яңартуның һәм аның сыйфатын күтәрүнең актуаль бурычлары турында район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина, укытучылар, район башлыгы Альберт Хуҗин чыгышлары тыңланды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.